Шундый сорау мин калды күрәсең. Артык зур булды монда камера. Хәзер әйтәм. Син менә бу җәмгыять эшенә кайчан кушылдың соң? Я без яшь вакытта, мин 1992-дә. Әйе. 92-дә болай без җыелдык. Яшь, безнең яшь идек о заман. Яшь вакыт дидек, бу безнең татарлык бетә инде дидек. Болай һәммәбез җыелышып, җәмгыять ясадык. Безнең Ничек булды соң, вот әйт, ул теге зур сүзләр белән түгел, ә менә гадәти сүзләр белән. Кем әйтте, мәсәлән? Сиңа кем шалтыратты? Килә. Мәсәлән, я бездә бу туганнар бит безнең бер. Әйе. Утырганда, мәсәлән, чәй эчкәндә нишлибез? Işte. Шулай ясыйк. И татарча сөйләшәбез дә, татарча сөйләшергә җир юк бит. Әйе. И ничек, işte, Кем әйтте, безнең утырганда без бергәләшеп акыл чыкты шулай. Дидек, бер җәмгыять ясыйк без, дидек. Шуна безнең зур кешеләр бар, işte, аларга әйттек. Дидек, болай җәмгыять ясыйк дип. Алар да булыр диде, бер базысы бул кирәкми диде безгә җәмгыять. Дидек, сез без о заман яшь инде бит. Сез дидек, ер урын табыгыз, без аны карарбыз. Утырырбыз. Sonra безнең бабайлар да ышанды аларга да. Диделәр, матур булыр. Sonra бер ер таптык. Sonra ул бабайларны дидек, әйдә, кыз, кырыгыз сез. Сез булганда безгә теш булмый инде дип. Sonra алар işte җәмгыятьне кырдылар. Менә без киттек, килдек. Sonra без 92-дән sonra без дә күп эш белән шөгыльләнәсең бит. Аның өчен бик йөгерәлмәдек. Әкрен-әкрен шулай Вахит abi бар, мәсәлән, ул йөгерде, ул җыйды яңадан. Диде, әйдәгез, диде, ял итеп утырмагыз, диде. Sonra авылда işte шуларны ясыйк, боларны ясыйк, диде. Җыелыгыз, диде. Sonra җыелырга башлады яңадан. Sonra яңадан эш йөгердек. Sonra 2013 елында şey булды. Безнең монда Татарстан kültür ay kültür başkenti buldu 2013'te. O zaman ben de bunda belediye var. Belediyede citekçiyim. Hem bu cemiyetlerge bulay yardım bireleri. Dedim ya bizde cemiyet biz bit. Biz dedik kil şunu sileşik de şulay bir müze yasık. Biz başta bizning Tatar müze түгел de Tatarның җыелырга yeri булсын дип уйладык. Bunu işte мындагы şeylerге әйттек. Депутатларга, Искешәһәр депутатларына әйттек. Алар булыр я булмаз дип. Аннан sonra без Татарстанда Сибгатуллин бар. Әйе, Фатих Сибгатуллин. Бу культура министры. А, әйе. Мәдәният министры. Ул килгән ие ул. Анарга әйттек шулай. Дидек, болай болай булса, тамам диде, сез ясагыз, табыгыз, без диде, ярдәм бирәбез диде. Sonra без мондагы депутатлар белән сөйләштек. Беледиye reisi бар ya, аның белән сөйләштек. Тамам диде, сезгә мына бер yerni бирим диде. Сез диде, бу yerдә ясагыз. Sonra Сибгатуллахка әйттек министрга. O da dedi tamam dedi. Ondan sonra Alabaga Müzesi'nden kişilerini alıp kildi. Bu müzeni cıyıştırdılar işte, yasadılar. Ә күпме ясадылар? Ничә, бер аймы, ике аймы? Yok. 15-20 günde yasadılar. Tiz tiz. Sonra işte biz oylaganlar ya bu da biter deyip tiz tiz biz bitirmedik indi. Bunda cıyılışırga başladık. İyi işte Tataristan'dan kilirge konaklar başladı. Hemmesi cıyılırga başladı. Şimdi biz dedik bunda yaşımız indi Tatarlar bunu biliriz dedik. Sonra bundan Minnihanov kildi. Rüstem Minnihanov boyunu açarga ol kildi. Ул кайдыр монда яшәде бит, әйме? Кем? Кунакханәсе монда булдымы ул? Минниханов. Кайсы кунакханәдә яшәде ул? Konakhanede yaşamadı bu. Кая яшәде соң? Bunda kildi açılış yasadı. Юк, юк, монда бит ул кайдыр кунды бит инде, төн кунды бит ул. Төн кунды, һә, мондагы отельдә кунды. А, шулда. Taşık otelde kondu bir gün. А, Taşık. Bunda kildi bu yerini açtı. Sonra işte bizge bölek verdi, biz anarka bölek verdik. Sonra o gitti, sonra bu 2013'ten sonra 2020'ge hatlık, 2020'de indi bu iskirge başladı. Eyvirler şeyler, kiyimler. Sonra biz yanıdan yazdık. Bu hazırda kültür ministri var. Hayır. O Аюпова. Eyüpova. O anarga da köp rahmet. O da tamam dedi, karibaz dedi. Yanıdan yiberdi Alabuga Müzesi'nden kişilerini. Yanıdan restorasyon yasadılar. Hazır matur buldu. Kişiler köp kile, mesela Türklerden de köp kişi kile. Karılar bilmiyorlar Kazan Tatarlarını. Hem mesela bunda Kırım Tatarı köp bit. Kırım Tatarını bileler. İşte onun için bizden ışadı yani matur buldu. А син ничек, нигә аңлатмыйсың инде, ярар. А нигә вот яшьләр шул кадәр аз гомумән? Бөтен җирдә аз алар гомумән. Менә Я, бездә яшьләр- дә аз алар. Gençler de Bilmiyorum. hazır bunda. Kilim gençler nişesin bunda bir nemezse yok. Müze var, müzeni zaten bile. Tatarca kilse benim Әйе. Malay kilse bunda işte Nesta çay içip oturacak, beni tınlayacak, benim avlını tınlayacak. Evet. Anarga yanlı şeyler kerek bit. Әйе, әйе. Onun kanı kaynı bit. Biz bulay oturup, silaşıp, çay içip oturabız. Anarga kerek mi o? Hazır bizim bir projemiz var inşallah. İşte buna kuartını alabilsek, anarga hani bilgisayar yasasak, 5 tane 10 tane, bu birini kafeterya yasasak, işte kurslar versek, akşamlarında kelip otursalar, işte şulay oylayız, şulay o vakit yaşlar kelir.